Оқучылар металл эзләүче җайланмалар аша үтеп аудиторияга юл алдылар. Имтихан тапшырырга 9-11 сыйныфларда белем алучы 256 укучы килгән иде. Видео күзәтү җайланмалары урнаштырылган классларга алар бары тик паспорт, ручка һәм сугына алып керә ала. Тестированиены республика мониторинг үзәге ярдәмендә үткәрәбез бүген. Биремнәрдә шушы үзәктән кайтты безгә. Һәм тикшерүләрне дә шушы үзәк базасында үткәрәчәкләр. Бу тестированиены без быел 2нче тапкыр үткәрәбез инде. Укучылар бердәм дәүләт имтиханының процедурасын белән танышсыннар өчен, бланкларны ничек тутырырга кирәк икән кабатласыннар өчен үткәрәбез. Һәм үзләрен психологик яктан әзерләсеннәр өчен. Имтихан 3 сагать 30 минут дәвам итә. Шушы вакыт эчендә контроль үлчәү материалларындагы бланкларын тутырып, белемнәрне эшләп, тикшереп җитешергә кирәк. Сынап карау имтиханнарына булса да, укучылар үзләрен бик җитди тоталар. Мин Мөслим гимназиясының 11 сыйныфында белем алам. Бүген без рус теле фәненнән пробный язырга килдек. Әлеге пробныйлар балаларга, укучыларга өчен егыда үзләрен ышанычлы тотырга ярдәм итәләр дип уйлыйм. Имтиханнар укучыларда үзләрендә ышаныч тудыра һәм киләчәктә игътибарны нәрсәләргә юнәлтергә кирәклегенә ярдәм итә. Те пробные, которые проводятся до начала наших экзаменов, очень помогают нам в том плане, что мы уверены в себе, и вся обстановка, которая здесь происходит, будет нам не впервой в настоящем экзамене, и поэтому мы уже привыкаем, и нам будет легче, наверное, написать на настоящем ЕГЭ. Мен пробный алганнан керек деп ойлаймын. Ол шын алдынан әзірләнү шекелде. Сен пробный алга бармыйча сен белмисең, ничек үткәрелә ул, ничек була. Ол күбесенә не столько белү предмет турында, а ничек ул үткәрелә, ничек ул бара, чтобы нервничать итмәде кеше. Бердәм дәүләт имтиханнарын әти-әниләр белән Бөтен Россия акциясына кушылып, әти-әниләр өчен бердәм дәүләт имтиханнары тапшыру оештырылды. Акция быел 8нче тапкыр үткәрелә. Чара әти-әниләргә имтиханнар вакытында балаларга психологик яктан ярдәм итәргә һәм аларның күңел хәләтен аңларга булыша. Бүген ата-аналар тарих фәненнән бердәм дәүләт имтиханы язалар. Аның дәвамлылыгы 1 сәгать, ул кыскача формада гына аларга бирелә. Бу чара ата-аналар өчен үткәрелә, аларның бердәм дәүләт имтиханы процедурасы белән танышыр өчен һәм дә үзләренең укучылары, үзләренең балалары өчен психологик яктан ярдәм күрсәтү өчен. Теләге булган чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре бу көнне имтихан бирүче балалар роленә кереп карадылар. Бик дулкынланабыз инде, әзерләнәбез, икәүләшеп әзерләнәбез, бөтен гаилә белән әзерләнәбез. Килеп монда пробный экзаменнарында бирә, алай начар бирмей, Аллаһ шөкрәнсенә. Менә үзем дә килдем экзамен биргә, история фәненнән биреп карыйм әле. Балалар үзләрен хис итәләр микән дип, беренче минутыннан, беренче секундыннан дип. Алдан хәстәрен күреп куйсаң, эш уңышлы була. Укучыларга да сынап карау һәм чын имтиханнарда уңышлар, әти-әниләргә сабырлык һәм балаларын аңлап ярдәм итүләрен телибез. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.